Алабугада традицион жейден аты буенча Туган Батыр Бүтін Россия турниры узды. Әлеге ярышлар беренче тапкыр үткәрелде. Киләчәктә аларны традицияга кертергә җыеналар. Уеннар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланды. Борынгы шәһәрнең Җамик мәчете каршында урта гасыр рухы, сугыш кырындагы барлык детальләр ерак үткәнебезне искә төшерә. Йөзләрчә ел элек бу урында батырлар көч сынашырга җыелган, әлеге мөхитне кабат кайтарганнар. Җәядән ату буенча беренче Бүтін Россия турниры дога белән ачылды. Турнир 65 кешене җыйган. Бүтін Россиядан профессионаллардан тыш күпләр ярышларда беренче тапкыр катнаша. Барлык катнашучылар урта гасыр чорын чагылдырган костюмнардан. Казаннан Анна Стрельникова Венгрия укчысы костюмы белән чыгыш ясады. Образны бөтен гаилә белән сайлаганнар. Җәя белән укларны үзем сайлап алдым. Бу спортның бик кызыклы, мавыктыргыч төре дип саныйм. Уңыш күбесенчә дөрес сайланган укка бәйле. Күп кенә катнашучылар үз куллары белән ясалган кораллардан файдаланды. Мондый ук каеннан ясала, ә җәя ат койрыгыннан үрелә. Киләчәктә бу турнирны традицион итәргә җыеналар. Әлеге спорт төре аеруча үсеш алган республикалар тәҗрибәсен кулланалар. Тәҗрибәле атучылар өчен дә, яңа уенчылар өчен дә ярышларда берничә номинация бар. Монда иң мөһиме тизлек түгел, ә төгәл ату. Ә менә кагыйдәләрне бозган өчен теләсә кайсы спорт төрендәге кебек үк дисквалификация яный. Кырда тәртипне тәҗрибәле хөкемдарлар күзәтә. Турнир Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Кунаклар өчен интерактив зона, чараның үзенчәлекле ярминкәсе һәм мастер-класслар оештырылды. Ә турнир ябылганнан соң документаль нәфис фильмның премьерасы тәкъдим ителде. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Татарстан яңалыклары, Алабуга.